Түземсізлік білән орып жүйі башлануын күтуші механизаторлар арасында Александр Пирогов та бар. Тәжірибәлі механизатор 40 елға яқын икмәк суқтыруда катнаша. Быел да яхшы уңышка өметләнә. На комбайн сел в 88 году после школы. И с тех пор я все время работаю, уборочную работу на комбайне. Зерна намолотить побольше, хлебушка, чтобы был на столе. Вот. Всегда только за это веду, мне просто нравится. Быйылғы урып жүйода эшләячәк техника тулы әзерлек белән комбайннар парадында урын алган. Тиздән аграрийлар икмәк суктыруга кирешәчәк. Узган ел Зәй районы урып жыю эшләре буенча республикада алдынгылар рәтендә иде. Быел да уңыш яхшы булыр дип көтелә. Нинди генә авыр ел булса да, 2 айдан артык инде менә бер тамчы яңгыр яуганы булмаса да, барыбер басудагы технология булу, аның инде вакытында һәрбер агротехник чараларын эше алып барылу хисабына барыбер 100 меңнән дә ким булмаган толайым җыем җыярбыз дип уйлыйбыз инде. Район кырларында 50-дән артык комбайн эшләячәк. Зәй игенчеләр алдында 38 мең ярым гектар мәйданда бөртөкле кузаклы культура җыеп алу бурычы тора. Комбайннарның бөртөклеләрне югалтмау дәрәҗәсе тикшерелә. Техникаларның барысы да әзерлек сызыгына куелган. Ягулык материаллары запас частьләрдә җитәрлек. Техника куркынычсызлыгы, хезмәткә түләү шартлары турында да сөйләштеләр. Район башлыгы комбайн руле артына утырачак, һәр механизатор белән аралашып, уңышлы эшләр теләде. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.